Өзбекстанның халық артисткасы Лариса Маслованы очраттым, виолончелистка, шулай бит? Лариса ханым дип әйтик, сез шундый шибәр, туташ, сезнең качан юбилеегыз? Benim юбилей булырга тиеш 25 числода, октябрь айында. 6 сәгатьтә башла кичтә, 6 сәгатьтә. Тәйе. Музыкаль мәктәбендә 5-нче мәктәп. Шунда башлана. Шаляпина. Шаляпин урамында, бит? У меня будет юбилей, я приглашаю всех своих друзей, поклонников, поклонниц, которые вы хорошую музыку, вы не пожалеете. Сезгә 18 яшь туламы? 18 яшь, бит? Һәм инде менә виолончелдә нинди әсәрләр иҗат иттегез? Берсен генә булса, безгә әйтеп китә алмыйсызмы? Булай уйнап түгел. Татар халкы Зиләлюк уйнадым. Әллүки? Зиләлюк. Зиләйлүк. Аннан соң мин уйнадым композитор Форре, Бакирини, Свиридов, затем танго, ревность. На разных, потому что публика разная, от классики до танго. Вот такое был, такое выступление было. Монда өйрәнү авырмы, Лариса ханым? Аур. Бик авырмы? У меня есть очень талантливые дети. Они лауреаты первых премий международных конкурсов. Но они по 8, по 9 лет, кишкиналар балалар. Студентлар бар инде сезнең, шулай бит? Пока нет, у меня только в музыкальной школе детки, но они очень способны, хорошие. Ләйдә бер генә музыка уйнап күрсәтегез әле, булай, ауыз ни белән генә инде, булай. Вот шулай уйнайбыз, смычок алабыз да, и шулай уйнайбыз моторы итеп. Шулай уйныйсызмы? Ручки должны быть свободные, красивые. Вот шулай. Әйе. Әйдә бер елмайгыз да инде. Күлеп тә алыгыз. Рәхмәт, сезгә.